إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم وما يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Бүгенге хөтбәбездә әлбәттә әйтеп китәсе килә бер хадис турында. Бу хадисне пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламның хатыны Умму Салама радиаллаһу тааля анха ул безгә җиткерде. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллам һәр көнне иртән иртәнге намаздан соң Аллаһу Тааляга шулай итеп мөрәҗәгать итә иде, шулай итеп дога кыла иде. Аллаһумма инни әсәлүкә гыйльман нафиган ва ризкан тайибан ва гамалан мутакаббалан. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям сорайды: "Эй Аллаһым, дөреслектә мин синнән сорыйм файдалы гыйлемне һәм дә яхшы ризыкны һәм дә кабул булган гамәлләрне" дип Аллаһу Тааляга ялвара иде. Әлбәттә, пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям моны сораган вакытында ул безгә үрнәк иттереп сорый иде. Пәйгамбәребездә файдалы гыйлем юк идеме? Юк, бар иде, чөнки Аллаһу Тааля анарга бу файдалы гыйлемне бирде. Аллаһу Тааля аның аркылы безгә Куръани Кәримне һәм сөннәтне индерде. Әмма пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям бу сүзләре безгә үрнәк булып тора иде. Иртәнге намаз шундый белән башлана безнең гамәлләребез. Аннан соң сораган гамәлләребез, ягъни иртәнге намаз белән без көнебезне ачып җибәрәбез. Ачып җибәргән вакытларыбызда шушы дога белән Аллаһу Тааляга ялварабыз. Һәм дә пәйгамбәребез иң беренче сорады гыйльман нафиган, ягъни файдалы гыйлемне. Файдалы гыйлемне сорады. Файдалы гыйлем нәрсәгә була ул? Әлбәттә, пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям файдалы гыйлем дигән вакытында кешегә ике төрле файдалы гыйлем бар. Берсе ул дөньялык эше өчен файдалы гыйлем. Мәсәлән, бер кеше һөнәрне өйрәнә, шул һөнәр белән үзенә хәләл ризыкны таба, шул ризык белән гаиләсен үзен тукландыра, хәләл ризык белән. Икенчесе файдалы гыйлем дигән вакытында ул ахирәткә, ягъни Аллаһу Тааляны ризалаштыра торган файдалы гыйлемдер. Һәм дә шуны сораган вакытында әлбәттә Аллаһу Тааля ялвара. Аллаһу Тааля Куръани Кәримдә әйтә: "Фәгъләм аннаху ла илаһа илляллаһ вастагфиру лизамбик." Бел, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм дә гөнаһларың өчен ярлыкау сора. Ягъни бел, гыйлем дигән сүз иң алдан килә. Шуңа күрә дә кеше нәрсәнедер сөйләр алдыннан, нәрсәнедер эшләр алдыннан нәрсәсе булырга тиеш? Әлбәттә, гыйлеме. Гыйлемсез беркем дә менә өй төзергә тотынмый, машина ремонтларга тотынмый, дөньяви эштә шулай бит. Кемдер бересе үзенең машинасын сүтеп ташлаганыгыз бармы? Двигателен белмейче. Гыйлемсез берсе дә тотынмый, шулай бит. Әмма дингә кергән вакытында бөтенесе гыйлемсез нәрсәдер сөйли, нәрсәдер эшли. Шуңа күрә дә иң беренче әлбәттә безнең алдан килә гыйлем. Гыйлемне алырга тиешлебез. Ул бөтен безнең бөтен нәрсәнең башы шушы гыйлемнән тора. Хәтта бала да нәрсәгәдер өйрәнә, күреп, әтисеннән күреп, сөйләшергә дә өйрәнә, атларга да өйрәнә. Шушы күреп-күреп Аллаһ Тааля анарга шуны гыйлемне бирә. Умар Абдулазиз шундый сүзне әйткән: "Гыйлемсез ниндидер эшне эшләсәгез, шуңардан да золымлырак әйбер юк" ди. Карагыз, гыйлемсез ниндидер эшне эшләсәгез, шуңардан да золымлырак әйбер юк ди. Кайбер вакытында кеше нәрсәдер белми, әмма тотына эшләргә. Шул вакытында дөньяви эштә дә шуны, яки бер әйберне бозып ташлый, такта чыгара алмаган тактаны бозып ташлый, ремонтлый алмаган ремонтлаганны сүтеп ташлый. Кайбер вакытында тотынасың да, моны мясорубканы үзем дә рәтләп карыйм әле дип, сүтеп ташлыйсың, җыя алмыйсың. Чөнки гыйлемең юк. Шулай бит. Шул вакытында шуның шикелле иттереп дөньяви да, ахирәт эшләрендә дә кешенең гыйлемсез бер нәрсә дә булмый. Әлбәттә, гыйлемне сораган вакытында аны гыйлемне эзләргә дә кирәк. Иртән тордың, Аллаһу Тәгаләгә мөрәҗәгать иттең, Аллаһумма инни әсәлүкә гыйльмән нафиган, ризкан тайибан ва амалан мутакаббалан. Шуннан ятып йокладың, төшкә хәтлем. Зухрга хәтлем йокладың да, аннан соң тордың да, башыңны тырнадың да, чәй эчтең дә, давай дальше киттең, ниндидер дөньяви эшләреңне. Әйләнеп кайттың, иша намазын укыдың, йокларга яттың, ә бер нәрсә дә гыйлем, файдалы гыйлемгә алырга тырышмадың. Бүген бер лекция тыңламадың, бер дәрес өйрәнмәдең, бер китап тотмадың, бер аятны укымадың, бер хадисны укымадың, шулай йокларга яттың. Сиңа ничек Аллаһ Тәгалә файдалы гыйлем бирсен? Һич тә бирмәс Аллаһ Тәгалә файдалы гыйлемне. Шуңа күрә дә файдалы гыйлемне эзләргә, табырга кирәк. Файдасыз гыйлем дә бар, зарар китерә торган гыйлем бар. Кайбер кешеләр бүгенге көндә сихерне өйрәнеп йөриләр. Агузу билла. Шундый лекцияләргә баралар, шундый һөнәрләр алалар, кешеләрнең башларын әйләндереп яталар. Өйләрендә акча эшләп, сихер белән мәшгуль булып яталар. Яки инде кайсылары кешеләрне алдатырга өйрәнеп яталар, ничек алдатырга. Кемнәрдер рибавиятка өйрәнә, ничек процентка акчаны бирергә, алырга, банкта хезмәт итәләр. Шулай бит. Бу файдалы гыйлемме? Әлбәттә, бу файдалы гыйлем түгел. Бу кешегә зарар китерә торган гыйлем. Хәтта харам, харам ризык ала торган гыйлем. Ягъни ялган диннәрне өйрәнәләр. Ялган диннәр дә әлбәттә файдалы гыйлем булмас. Ризкан тайбан дидек. Хәләл яхшы ризык. Яхшы ризык әлбәттә яман ризык та була. Бу да ике төрлесе бар. Адәм баласы иртән торгач кәсепкә чыгып китәбез барчыбыз да. Кемдер төзелештә йөри, кемдер сатуда йөри, кемдер башка эштә эшли, кемдер укыта, кем өйрәтә. Һәрберсе үзенең һөнәре бар. Менә бу һөнәр аркылы без нәрсәки ризыкны эзлибез, хәләл яки харам ризыкны. Әгәр дә инде син харам ризыкка яки алама ризыкка үзеңне башыңны юнәлттең икән, ул вакытында Аллаһ Тәгалә шуңардан бирә. Ул вакытында әлбәттә сине хәләл сәбәп кылмыйсың. Шуңа күрә дә иң беренче кеше үзе торгач, бүгенге эшләрем хәләл булсын дип сорады икән, аннан соң хәләл эшкә тотынырга тиешле. Харам белән мәшгуль булып йөрсәң, әлбәттә, сиңа Аллаһ Тәгалә көчләп харамны бирми. Һәм дә дога кылган вакытыбызда да Аллаһ Тәгалә кабул итми харам ризык булган кешене. Беләбез хадисне, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бер чәче тузган, киеме тузган кеше кулларын күтәреп ялвара, я Рабби, я Рабби дип ялвара, әмма аның ризыгы харам, киеме харам, йөргән юлы харам. Анарга Аллаһ Тәгалә җавап бирәме ди? Әлбәттә бирмәс. Шуңа күрә дә без беләбез, Аллаһ Тәгалә ялваргач, Аллаһ Тәгаләнең каршысында әлбәттә хәләл хәләл ризык белән тәрбияләнеп, яхшы ризык белән тәрбияләнеп яшәргә тиешлебез. Һәм дә гамәлләр. Яхшы гамәлләр, кабул була торган гамәлләр, әлбәттә, алар пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә индерелгән Коръәни Кәримдә һәм дә пәйгамбәребезнең сөннәтендә әйтелгән гамәлләр. Дөньяда гамәлләр ике төрле бар. Яки изге гамәл, һәм калганнары. Мәсәлән, ашау, эчү, йоклау аңардан харам да түгел, хәләл дә түгел. Мубах гамәлләр, шулай бит. Калганнары инде бар макрух гамәлләр, харам гамәлләр һәм изге гамәлләр дибез. Изге гамәлләр һәм калган гамәлләр дип әйтәбез. Изге гамәлләр алар пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә индерелгән, мәсәлән, фарыз гамәлләр бар. Аларны калдырсаң, әлбәттә, гөнаһ була. Биш вакыт намаз, ураза, зәкят, хаҗ һәм дә башка фарыз гамәлләребез бар. Менә шушы изге гамәлләр, әлбәттә, фарыз гамәлләрдән башланадыр. Аллаһ Тәгалә кушканнарыннан. Һәм дә беләбез, үткән вәгазьдә дә без әйтеп киткән идек, нәрсәки, һәрбер гамәлнең кабул булуына ике шарты бар. Беренчесе, Аллаһ Тәгаләнең каршысында ихлас булырга тиешле. Икенчесе, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның артыннан ияреп, ул ничек эшләгән булса, шулай эшләргә, эшләнергә тиешле. Мәсәлән, ничек намаз укый, без дә шулай укыйбыз. Ничек ураза тотты, без дә шулай итәбез. Ничек хаҗ кылды, шулай хаҗ кылабыз. Шул вакытында һич кенә кабул була. Кайбер кеше әйтәләр, менә минем Нигә син болай намаз укыйсың, ди бер кеше әйтә. Менә мин әйтәм, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шулай укыган. Ә нигә ди, башка җирдә икенче төрле укыйлар. Анда моны бу мәзхәб буенча берсе әйтә, мин әтидән өйрәнгән, мин әйтә, мин бабайдан өйрәнгәнмен ди. Әлбәттә, кемнең өйрәтүе яхшырак? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм синең бабаңныкымы? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнекеме или берәй мәзхәбнекеме? Юк, әлбәттә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның сүзе бөтен галимнәрнең, бөтен сахабаларның, бөтен муллаларның, имамнарның сүзеннән өстен. Чөнки шуңа күрә дә без һәрбер эшебездә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең артыннан иярәбез һәм ихлас гамәл кылабыз. Аллаһ Раббымыз барчаларыбызга да изге гамәлләр кылып, Файдалы гыйлемнәр алып, изге гамәлләр кылып, һәм дә хәләл ризыклар белән яшәүләребезне Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә иде. Ил көннәребезгә, дөньяларыбызга Аллаһ Тәгалә тынычлык, иминлекләр насыйп әйләсә иде. Бүгенге көндә авырып киткәннәргә Аллаһ Тәгалә шифаларны бирсә иде. Бүгенге көндә адашып киткәннәргә Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә иде. Мусульманнарга Аллаһ Тәгалә көч, куәт бирсә иде, кәферләрне, әлбәттә, күферләрне Аллаһ Тәгалә көчсез, хәлсез калдырса иде. Аллаһ Раббымыз барчаларыбызга да һидәят, истикамәтләрне насыйп әйләсен. Һәрбер атнаны без инде намаз вәгазебезнең азагында пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават әйтәбез. Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидум маҗид. Аллаһумма барик аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама баракта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидум маҗид. Акимус салах.